Men çıgam seferge salqin qalamga sağ yatsız yıldızlar dibe başıma sak bul men şalamın yolga kız ses hem tel sesi kalırsın yıkılap menderlerinde çıgam seferge yirak jirlerge uzatma meni qaltıragan kollara Sina qalda Sınga mertebe Men çıgamın yolga kız ses hem tel ses kalırsın mine düşlerimde tizrak tizrak ıskarak ıskarak özümden özümden Qaşargan bir kerak tizrak tizrak ıskarak ıskarak özümden qaşargan bir kerak Sende menem iş yok kısatına Boşluk terze başı başarga Yakşı yaramay Gayip şeytan jilkeler Kanadlanmay
Sana yollar aşak benim yolum Aşla küpme rizk giderem Barsa utuga Bitip canım dünyada Oğul hem tuga Küpme rizk giderem Barsa utuga Bitip canım dünyada Oğul hem tuga Ana aşağılar yıkıp kuş havada kuzne yamanlar Yerem ağlarla Yerem ağlarla Azatlarım şalabar Taşlak eşit dolar Taşlak mena kerek Yaşlık hisler dolar Yaşlık mülberren Yaşlık bir tıstargan Yaşlık kanatlangan Yaşlık bir tıstargan Yaşlık yalanlar boda boda bu yada benim yollara Simden parayman tergalidir pavlara Ana aşağılar iki kış havada Kıznayım aman yarem ağlarla Yarem ağlarla Zurafa Tamam. Kışlıyız yigitlerge. Demek bizim sahnede Oscar and S7 S5 proyekti buldu. Bek original isimler bilen muşalar. Өте de оригинал isimli proyekt. Әйе. Hürmetli dostlar, әлегә менә безнең сәхнәдән бик күп хәрәкәтләр була. Инде сезнең кәефләрегез әйбәттер дип ышанып калабыз. Кәефләр күтәренке рухта. Нишле чөнки дөрестән дә күптән көтелгән вакыйгаларның берсе, ул да булса 15-нче республика күләм җыр һәм шигърият фестивале Bika Fest 2016. Нәкъ менә бүген гала концерт өлеше дуслар. Аның инде шушы концерт чыгарылышы тамам дисәк тә була. Хәзер без барлык финалистларны да бирегә сәхнәгә чакырабыз. Hürmetli dostlar, sizin alkışlarınız астына сәхнә түренә чакырыла барлык конкурста катнашкан барлык катнашучылар. Рәхим итегез, әйдәгез. Без кайнар итеп алкышлыйк әле. Финалистлар! Финалистларыбыз сәхнәгә безнең җыелып бетте. Ниһаять, дулкынландыргыч мизгелләр дә килеп җитте. Рөстәм Бикмуллин исемендәге 15-нче республика күләм җыр һәм шигърият яшьләр Bika Fest фестиваленең бүләкләү тантанасын башлыйбыз. Моның өчен сәхнә түренә чакырасыбыз килә барлык жюри әгъзаларын. Рәхим итегез. Вокал юнәлешенең жюри әгъзалары: композитор, Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе, Муса Җәлил премиясе лауреаты, Рәсәй һәм Татарстан композиторлар берлеге әгъзасы, Bika Fest 2016 фестиваленең жюри рәисе Риф Гатаулли. Hürmetli dostlar, şolay каршы алабыз Рәшит Вахапов фестивале лауреаты Рәниф Габбасов. Рәшит Вахапов фестивале лауреаты Bika Fest 2013 финалисты, җиңүчесе Гөлсерин Абдуллина. Галиаскар Камал театр актрисасы Гүзәл Гүлвердиева.
диджей, продюсер, режиссер Нур Алиев. Композитор, автор boshqaruvchi Rustam Sarvarov. Jurshi, IKFest festivali jenguvchisi Laysan Asqatova Arsentьева. Hurmatli do'stlar, hozir esa biz endi ko'chamiz bo'laklov tantanasına shi'riyat yo'nalishining juri a'zolarini hozir ekran-ekranlab biz endi so'zlarni berib boramiz ham jenguvchilarni biz belgilab olamiz. So'z vokal yo'nalishining juri raisina berilib, Rifabay G'atavulin. Rahmat etingiz. Көзлік киіп қарайым әлі, бүтін дүнияны. Хөрмәтлі жамағат, шыннан да бүгін менің үшін бек шатлықлы вақиға. Чөнки менә мондый ачышларым яны күргән юк иде. Ул вокал ягында дисеңме, шигърият өлкәсендә дисеңме, һәм соңгы чыгыш рок группа дисеңме, шуннан да рәхмәт. Менә беренчедән әйтәсем килә шушы журналистларга, барысына да. Рәхмәт сезгә балалар. Икенчедән әйтәсем килә зур рәхмәт жюри әгъзаларына. Монда инде хәзер рәхмәт әйтәсем килә инде Сәләткә, Сәләт оешмасына, чыннан да менә шушы сәхнә бирәләр алар, шушы балаларны җыялар һәм безгә шушыларны күрсәтәләр. Рәхмәт Сәләт оешмасына. Шыннан да бүген минем инде композитор буларак күңелемә моң стәлә, яшьләр эзләнә, нәфәр таба, булмаган эзлиләр алар. Чын мәгънәсендә конструкторлар. Чөнки композитор ул бит шул ук конструктор, җырчы конструктор, шагыйрь дә конструктор. Гомумән иҗат кешесе ул конструирует, булмаган уйлап таба һәм безгә тамашачыга җиткерә. Менә шуннан да бүген без сайлап алган егетләр, кызлар һәм инструменталистлар бик күп булмаса да, ләкин мине күргәннәр алар безнең Сәләт балалары. Алар шуннан да шул кадәр яңа табышлар эзләп табалар. Булганнарны кабатламыйлар һәм нидер яңалык белән килеп керәләр безгә. Менә шунысы безнең өчен куанычлы. Шуннан да менә мин рәхәтләнеп утырдым. Без дөрес сайлаганбыз. Һәм балаларга рәхмәт әйтәсем килә. Менә шушы ачышлардан берсен ул да булса Инҗе Әхмәтҗанова. Ул безнең онытылган, бабалардан калган фольклор һәм элек тыелган мөнәҗәтләрне, бәйтләрне хәзер яшьләр тарафыннан безгә кайтара. Шул кадәр ул менә йөрәккә кереп урнашты менә шушы бала. Мин инде әйтәм, бу балага гран-при бирмәсәк, безне алда хыянәт итсен. Тәүбә, тәүбә. Шуннан да менә шушы бала чын мәгънәсендә каян уларны менә йөрәгенә үткәргән. Чөнки әле бит безгә бит 25 ел гына элек шушы мөмкинлекләрне тудырдылар. Әле фольклор дип тә санамыйлар иде бездә, консерваториядә әйтәләр иде. Бу татарда фольклор түгел. Ә ниһаять нинди монда безнең өчен зур мәгънә ята. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Рифабай. Хәзер исә инде шигърият юнәлешенең җаваплы кешесен чакырып аласыбыз килә. Галиәскәр Камал театры актриса Гүзәл Гөлвердиева. Бер-ике сүз әйтеп китү өчен рәхим итегез. Барыгызны да шушы бәйрәмнәр белән тәбрик итәсем килә. Һәм Сәләт йортына рәхмәт әйтәсем килә. Бүтән катнашкан балаларга, шушы конкурста катнашканнар өчен.
молодец дип әйтер идем. Чөнки менә мин бу конкурста үзем дә катнашканым булды. Менә үзеңә дуслар табасың, ниндидер яңа ачышлар, үзеңә тәҗрибә аласың. Һәм шуның өчен шушы конкурсны ясаган кешеләргә барысына да рәхмәт әйтер идем. Рәхмәт. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Хәзер исә, хөрмәтле дуслар, без инде бүләкләү тантанасына күчәбез. Шигърият юнәлеше үз әсәрен иң оста укучы номинациясе. Һәм бүләкли безнең Риф абый. 12-16 яшьтәгеләр арасында катнашучыларга махсус бүләкне тапшыралар Насыйбуллина Мәликәгә. Алкышларыгыз. Әйдәгез, Риф әфәнде, биргә рәхим итегез. Хәзер апчыгалар безнең чәчәкләр, дипломнар һәм әлбәттә инде махсус матур бүләкләр, призларны. 12-16 яшь категориясе махсус бүләк Насыйбуллина Мәликә. 17-25 яшьлекләр категориясендә 3-нче урынны Тимербаев Инсаф ала. Тимербаев Инсаф. Хәзер инде менә монда әти-әниләр утырса, үзегезнең балаларыгыз өчен аеруча шатланып, куанып утырсагыз иде. 2-нче урын Арикеева Гөлүсә. Һәм шулай ук Шихапова Гөлүсә. Димәк, безнең икенче лаеклы 2 урын Арикеева Гөлүсә һәм Шихапова Гөлүсә. 2 Гөлүсә. Чын күңелдән сезне котлыйбыз. Һәм шигърият юнәлешендә 1-нче урынны алуы белән без чын күңелдән Галиева Алинаны котлыйбыз. Биргә рәхим итегез. Сезгә истәлекле бүләкләр, чәчәк һәм әлбәттә инде мактау грамотасы тапшырыла, шулай ук истәлеккә фото да төшерелә. Башка автор әсәрен иң оста укучы номинациясе. Бүләкли Гүзәл Гөлвердиева. 12-16 яшьләр категориясендә 3-нче урынны Асанов Данил ала. Чын күңелдән Данил, сине котлыйбыз. Асанов Данил лаеклы 3-нче урын 12-16 яшь категориясендә. Истәлекле фото турында да онытмагыз, рәхим итеп. Шулай ук 3-нче урынны Халиулова Гүзәл ала. Аны да чын күңелдән котлыйбыз. Истәлеккә фото. Һәм инде лаеклы 2-нче урын Шах Галиев Айнур. Айнур, сен кайда? Айнур үзенең җиңүенә ышанмыйча хәтта. Аңа инде мондай чыгыш ясауына да җиткән, күрәмсең. Шах Галиев Айнур. Ярый, без тапшырырбыз аңа. 1-нче урынны Бәйрәмова Диана ала. Аны чын күңелдән котлыйбыз. Шулай ук истәлекле фото. Без инде алга таба дәвам итәрбез. Шушы ук номинациядә 17-25 яшь категориясендә 3-нче урынны яулап алды Әхмәтҗанова Илназ. Котлыйбыз, шулай ук диплом, истәлеккә бүләкләр һәм матур чәчәк букеты сезгә тапшырыла. Әйдәгез әле фотога да төшәбез. 2-нче урын белән Галимҗанов Илдус бүләкләнә. Әти-әнисе инде Илдус өчен хәзер куанып, сокланып утыралардыр. Ни өчен? Чөнки икенче лаеклы урын 17-25 яшь категориясендә. Ә кем беренче урын алыр микән? 1-нче урынны Зарипова Җәмилә алды. Башкортстаннан хәлле килеп, җиңү яулаган кызыбыз Җәмилә. Шулай ук Җәмилә татар кызы 2016 бәйгесендә катнашкан кызыбыз. Рәхмәт сиңа. Менә шулай булганнан бар да була. Ә хәзер шигърият юнәлешендә Гран-при. Әйдә моны башка интонация белән әйтәбез, хөрмәтле дуслар. Әйдәгез әле, барлык бүләк алган һәм инде барлык катнашкан финалистларыбызга алкышлап алыйк әле. Гран-прины синең үзеңнең әйтәсе кирәкме? Әлбәттә. Рәхим ит. Бика Фест 2016 Гран-при шигърият юнәлеше. Хабибуллин Надир. Әфәрин!
Молодец, Афарин, шын көңілден сені де құтлайбыз. Орысша егіті Хасан Шейх ауылынан елмайып тұра тұрған 6-шы сынып оқушысы. Рахмет сеңа. Қазір вокал юнәлішіне көшербіз. Қазір жырлап иғлан етеміз. Құрметті достар, вокал юнәліші татар халық жырын ең ұста башқарушы номинациясы. 12-16 еш категориясы. Булекли Нуралиев, диджей, продюсер, режиссер. 3-ші орын. Аубакирова Залия. Залия бик матур шығыш ясады бүгін. Һәм шулай ук 3-ші орын Ғиззатуллина Дарина. Нуралиев қолыңнан сеңа истәлеклі бүләкләр. Һәм инде менә монда безнең фотографлар истәлеккә фотога төшергә дә онытмагыз. Шулай безнең бу елны инде 2 урын тагын өстәлде. Ул да булса беренче, икенче урыннарны бүләкләү өчен сәхнә түренә чакырабыз Гөлсирин Абдуллина. Рәшид Вахапов фестивале лауреаты. Бика Фест 2013 фестивале җиңүчесе. Демәк, 2-нче урын белән без бүләклибез Габделбаров Инсафны. Шулай ук 2-нче урын белән бүләклибез Гыйльметдинов Илсафны. Егетләр, рәхим итегез. Исемнәре дә бик туры килә. Инсаф һәм Илсаф. Рәхмәт Тағы да сезгә. шулай ук истәлеккә дипломнар һәм сәләттән бүләкләр һәм әлбәттә инде бик күп алкышлар тапшырыла бүләккә. Хөрмәтле достар, хәзер без күчәбез вокал юнәлеше 12-16 яшь категориясында беренче урынны яулап алды Мөхәммәтҗанова Сәйдә. Алкышлыйбыз шулай ук. Сәйдә ул безнең бик күп конкурслар лауреаты шулай ук. Һәм менә бүген Бика Фест фестиваленең дә беренче урынын ул бездә яулады. Үзенең дәрәҗәле музыкаль конкурсларына тагын бер лаеклы урынны инде салып куяла. Хәзер исә 17-25 яшьлекләр арасында бүләкләргә без Рәнис Габбасовны чакырабыз. Ул безнең Рәшид Вахапов фестивале лауреаты. Һәм ул иң беренче булып 3-нче урынны билгеләп үтә. 3-нче лаеклы урынны яулап алды Шәрәфиева Ралия. Алкышлыйбыз. Һәм шулай ук истәлеккә фотога да төшерергә онытмыйбыз, елмаябыз. Әлеге көнне тарихта калдырабыз. Инде икенче урынны кемгә бирерләр микән дип хәзер йөрәкләре ныграк тибә башлагандыр. Ул да булса икенче урынны ала Каюмов Айнур. Спорт белән бик нык шөгыльләнә торган спорт академиясенең укучысы иде, шәкерте иде. Хәзер исә үзе балаларны укыта спортсмен Айнур Каюмов. Ә беренче урынны без бүген Закиров Булатка тапшырабыз. Булат инде бик моңлы җыр җырлап алды бүгін. Үзегез дә шаһид булдыгыз моңа. Булат, мөмкин булса фото истәлек. Без күчәбез киләсе номинацияга. Рәхмәт, Рәнис. Иң оста автор башкаручы номинациясы 12-16 яшь категориясы. Бүләкли композитор, автор башкаручы Рөстәм Сәрвәров. Һәм икенче урынны без Әкбарова Ләйсәнгә тапшырабыз. Истәлеккә бик матур диплом, шулай ук бүләкләр һәм чәчәк тапшырылды. Ә менә инде 17-25 яшь категориясын бүләкли Лейсан Асхатова Арсентьева, җырчы Бика Фест фестиваленең җиңүчесе. Һәм беренче урынны без бүген Муханова Аленага тапшырабыз. Муханова Алена, җиңү белән сине. Чын күңелдән котлыйбыз. Шулай ук әле безнең беренче урын бер генә түгел. Ике. Икенчесе син Ирлан. Шулай ук беренче урынны яулады Гыймадиев
Azat. Шын көңілден құтлымыз барлық жеңушілеріне де. Қазір ise ең ұста коллектив башқарушы номинациясында бүләклі біздің. Bu номинация бикте ауыр номинациялардан бірісі деп әйте алмайым дейші үшін кемінде бик көп қатнаушы болмаса да, алайда сыйфаты яғынан бик юғары дәрежеде шығыш ясағандар үшін рәхмәт хәмиді бүләклі Гүзәл Гүлвердиева, Галескар Камал театр актрисі. Рәхим етіңіз, ұртағарақ сізді көрсіңдер. Бірінші Әлгі орын. номинацияда бірінші орынны Ол Зейнәбім коллективі ала. Құтлымыз қызларны. Шын мәғнәсінен шушы жеңуіңіз білән тәбірек етеміз қамеңді. Бұл сіздің бірінші генә жеңуіңіз. Бұл Мастауға табада шындай матур-матур дипломнар алып, зур-зур дәрежелі жыршылар бұлырға яссын сіз. Менә күрәсің Алисия, шуның хәле зур безнең бик күләмле бүләкләү хәттәмдә фанфар да җитми. Әйдәгез әле истәлекле фото. Елмайыр. Ойнар алкышлар. Рәхмәт сезгә кызлар. Хөрмәтле дуслар, без инде хәзер иң мәшһүр номинацияләргә күчәбез. Ул да булса Гран-при бүләк итә Риф Гатауллин, композитор Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният эшлеклесе, Татарстан Республикасының һәм Рәсәй Федерациясының композиторлар берлеге әгъзасы, жюри рәисе. Хөрмәтле дуслар, хәзер тынлык. Һәм вокал юнәлешендә Гран-при белән безнең Энҗе Әхмәтҗанова бүләкләнә. Шын күңелдән котлыйбыз. Энҗегә яшьле Гран-при дипломы тапшырыла, Бика Фест кубогы һәм әлбәттә инде Сәләт Стор үзәгеннән матур-матур истәлекле бүләкләр. Энҗенең кулына сыйып та бетмәй шуның хәлле күп бүләкләр. Әфәрин Энҗе. Әйдәгез әле алкышлап алыйк хөрмәтле дуслар, җиңүчеләргә, катнашучыларга, барлык финалистларыбызга һәм безнең жюри әгъзаларына. Рәхмәт чын күңелдән. Сез булмасагыз, мондый бәйрәм булмас иде. Бір кішінде нәумез етесі келмей, шуңа көрә әр бірігізді құрметлі қатнашушылар бүгін сіз жеңуші бұл сәхнәгә шыққансыз екен, шу фестивальда қатнашқансыз екен, сіз енді жеңуші. Шын көңілден барығызды да құтлыйбыз. Әйді минем шын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә, минем белән кулдаш Таралышырға шықмыйбыз. бергә алып барган, ул да булса Татар радиосының диджее, алып баручысы Алисия Замалиева. Алкышларыгыз дуслар. Рәхмәт бик зур һәм әлбәттә инде шоумен, бик күп чаралар алып баручысы Рәдиф Әхмәдиев. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле дуслар, барлык жюри әгъзаларына, катнашучыларга һәм инде гомумән сәләткә без рәхмәтлебез. Алла кушса, әле тагын 2017 елларда да, 18 елларда да бу бәйрәмнәрне, бу фестивальне без тагы да киңрәк, тагы да эчтәлеклерәк һәм тагы да сыйфатлырак алып барырбыз дип өметләнеп калабыз. Ни өчен? Чөнки шушы хатирәләр, шушы истәлекләр һәм безнең хөрмәтебез, ул да булса шушы матур бәйрәмгә нур өстенә нур булып торса иде. Шушы көн тарихта матур булып истә калсын иде. Хәзер исә дуслар, бергәләп Бика Фестның гимнын башкарабыз. Рәхим итегез. Сәхнәдә Шулпан Фатыйхова һәм Роберт Муртазин. Like
eşen buldu. Bika Fest 2016. İsen emin bulunuz, bir-biringizni saqlag'iz, hamda kelasi Bika Festda uchrashguncha Ayınak şulay kelesi uçurashuvlarga qadar birde olgan emosiyalar sizga uzoqqa jetsin deb sog'lashamiz.